Чираттагы кытлау хатыбыз Новоспасск бистәсенә юллана. Бүген 2 бишле билгесе тормыш көндәлегенә гомер дигәннәре тагын бер якташыбыз Якупова Сурия Гилмановнага куя. Безнең якыныбыз 1964 елның 14 ноябрендә Иске Кулатка районы Урта-Терешка авылында дөньяга килә. Авыл мәктәбен тәмамлап, Курган шәһәрендә пешекче һөнәрен үзләштерә. Кулына дипломын алып, үз һөнәре буенча Сызрань шәһәренә эшләргә китә. 1984 елда яраткан тормыш иптәше, әтиебез Рәшит Файзрахмановичны очратып, матур гаилә коралар. 1985 елда уллары Рамил, 1989 елда кызлары Венера дөньяга аваз салалар. Шул вакыттан алып байтак көннәр узган. Менә инде кадерле кешебезнең бик матур юбилее килеп җитте. Гомерләрнең байтак өлешен без икәү бергә атлыйбыз. Хатын белән ир генә түгел, әллә ничек якын кешеләр булдык бер-беребезгә. Гүзәл шәшкәләребез дөньяга тугач, мин бәхетле булдым, сөеклем. Алтыным син минем, иң кадерлем. Сине булдым кытлап китергә. Теләгем бер, 100 яшеңә кадәр бары синең белән җитергә. Тап тидерми, икәү бергә яшәп, инде байтак еллар үткәнбез. 2 балабызны да үстереп, гомер уртасына җиткәнбез. Шабып йөри татлы оныкалар, әби, бабай диеп эндәшә. Шулай әле әкрен генә безне картлык иле алга битдәшә. Үзең бу үсеп, гаилә кырып кулыңа балалар алсаң да, барыбер адәм баласына бу дөньяда әни кирәк. Аның кочагына кереп сыенырга, булмаса еракта яшәү сәбәпле җылы тавышын ишетер өчен генә шалтыратырга мөмкинлек булуда олы бәхет. Аллаһы Тәгалә безгә шөкер бу мөмкинлекне кызганмаган. Әни безгә кайтып, аның назын татып, киңәшләрен ишетеп, кайчакта шелтәсен дә алып кайта алабыз. Туган өебездә утлар яну үзе бер олы бәхет. Я Ходаем, бәхетебезне күпсенмә. Узак еллар бала булып калырга насыйп ит. Яраткан әниебез, кытлы булсын синең матур туган көнең. Алда бәйрәмнәр сине бик күп көтсен. Әлеге бәйрәмнәргә җыелышып, бар бала оныкларын килсен. Югыл синдәй әниләрдер. Син безнең иң җылысы, иң матур, сөйкемлесе, иң кадерле, назлысы. Безгә гомер бүләк итеп, тәрбияләп үстердең. Безнең аркада күпме син йокысыз төн үткәрдең. Рәхмәт әйтеп алларыңда башыбызны иябез. Безне сагынып көткәнне кадерле без беләбез. Кытлы булсын туган көнең, тиздән килеп җитәрбез. Соң булса да уң булсын дип аны бәйрәм итәрбез. Бишек бавын төннәр буе селкеп, назлап безне үстердең. Төннәреңне йокламыйча борчуларда үткәрдең. Балаларың рәхмәт әйтә, бар изгелегең өчен. Оныкларны яратырга бирсенче сиңа көчен. Мәңге яшә, безгә синең елмаюың дәрт бирә. Сине кышып, назлап алып, яратырга нык килә. Бәхетле бул, саулыгың да какшамасын һич кенә. Без сиңа һаман сабыдыр, без сиңа гел кечкенә. Хөрмәтле Сурия Гилмановна, иң изге теләкләр белән сезгә тормыш иптәшегез Рәшит, улыгыз Рамил, тормыш иптәше Ольга, оныкларыгыз Эвелина һәм Азалия, кызыгыз Венера, тормыш иптәше Рөстәм, балалары Амир. Сурия апа, якыннарыгыз юллаган теләкләр тормышка ашсын. Сезнең өчен алда матур җыр яңгырый. Без сине котларга, куаналар барча балаларың, синең белән бергә булганга. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, улылыйбыз бүген сине без. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез.
Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Бар балаңа җитә җылылыгың, изгелеккә тулы күңелең. Яшәү яме бирә синең күзләр, зур көчләргә ия һәр сүзең. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Нақшылда юмарта син әни, гаделдә син туры сүзледе. Көчле рухлы газиз әни дә син, киң күңелле гүзәл нәнәйдә. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Бар баланың игелеген күреп, бала кайгылары күрмичә, озак еллар безне шатландырып, исән имин әни син яшә. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Listen.